Яңа һөнәрләр үзләштерергә әзер робот чукыш, балтастан откан электрокыш. Татарстанга бик күп эшче яшьләр җыела, Казаныбыз иң һөнәрле матур башкала. Сәлам егет кызлар, агымдагы атнада Казаныбыз, Татарстаныбыз тагын бер тарихи вакыйганың шаһиты булды. Казаныбыз күптән көтеп алынган WorldSkills 2019-ны каршы алды. Һәм бүгенге тукталышыбыз нәкъ менә WorldSkills чемпионатына багышлана. Республика Адыгея! Громче аплодисменты, друзья! Республика Алтай! Erteden kişiye kadar trenirovkada özün barlığın, yakınların barlığın ontasın. Erteden kişiye kadar trenirovkada. Мындай урынга лайык булу өчен шулай. Я чувствую радость, волнение. Я очень счастлива, на самом деле. Я чувствую, что все было не зря, и это невероятный опыт. Гордость Московской области, то, что все прошло не зря. Благодарность всем, кто нас поддерживал, волнение безумное и радость, гордость за нашу страну. Я думаю, причиной моей победы стала моя уверенность в себе, также поддержка моего эксперта и делегации, ну и, конечно же, хорошая подготовка. Кто-то сегодня первый, кто-то второй, но вы
самые лучшие. Вы молодцы, и вам аплодисменты. Мы гордимся, что вы у нас сегодня в Казани. Вам успехов! Ну и ждем вас в августе. В августе чемпионат, и, конечно, наша страна должна достойно выступить. Спасибо вам. Бигзу рахмат сизга. Студиябыз қонақтары прогульщики түркімі егітлеріне зур рахмет, шундай яхшы кәйф егітлерімізге. Әлі бит біздің тағын бір сөйгенішлі хабарыбыз бар. Татарстанлылар жеңілу деген сөзіне ғыммен білмейлер. Мен қалса, қайда барсалар, қайда қатнашсалар гүл бірінші. Пермь өлкәсендә узган Россия студентлар язында безнең Татарстан яшьләре 2 гран-при яулап кайтты. Безнекеләр җиңү яулагач, димәк, киләсе студентлар язы Казанда узар дип өметләнәбез, ә җиңүчеләрне Гөлназ котлады. Пермь шәһәрендә 27-нче студентлар язы фестивале булып узды. Фестивальгә Россиянең 80 регионыннан 3000-нән артык сәләтле студентлар килде. Алар музыка, бию, театр, оригиналь жанр, региональ программа, журналистика һәм видео юнәлешләрендә үз көчләрен сынадылар. Катнашучылар өчен кызыклы мастер-класслар, танылган кешеләр белән очрашулар оештырылды. Бүген яшьләр тукталышында кунакта шушы фестивальдә Татарстаннан яклап җиңү яулаган Оля Плотникова. Я студентка 5-го курса Института филологии и межкультурной коммуникации Казанского федерального университета. С первого курса я являюсь солисткой ансамбля народной песни «Зорница». Наш ансамбль существует с 2012 года. Мы с нашим ансамблем объездили уже многие города России. Мы были в Оренбурге, в Крыму, в Ставрополе. И вот совсем недавно мы вернулись с фестиваля «Российская студенческая весна» в городе Пермь. Мы выступали в номинации «Народный вокал», направление музыкальное, где заняли почетное 1-е место. Больше всего запомнилось, конечно же, открытие и закрытие фестиваля. Также нам были предоставлены различные мастер-классы. Мы посетили 2 из них. Это мастер-класс Вахтанга, битбоксера, и мастер-класс Марины Девятовой, исполнительницы народных песен. Это получилась очень душевная творческая встреча. Мы не только набрались нового опыта, знаний, но также получили оценку и некоторые комментарии о своем выступлении. Впечатления, конечно же, самые положительные. Несмотря на то, что мы застали пасмурную погоду, дождливую в Перми, мы зарядились мощнейшей энергией. Я очень люблю творчество, студенчество. Я живу этим, и когда это сливается в одно целое, получается что-то невероятное. Так получился этот масштабный фестиваль «Российская студенческая весна». Мы готовились с самой зимы, с января месяца. Подготовили этот номер быстро, за 2 месяца, чему благодарны нашей руководительнице Яне Александровне. На самом деле это очень смелый номер для нас, так как в народной песне мы включили рэп. И этим мы удивили зрителей, и все получилось. Гала-концертка бик аз гына номерлар сайлап алдылар, тик аларның арасында сезнең дә номерыгыз бар иде. Әйтәле, менә сәхнәдә инде чыгыш ясаганда сез җанатарларның Татарстан делегациясенең ярдәмен тойдыгызмы? Поддержку нашей делегации, конечно же, мы чувствовали сразу, как только ступили на сцену. Испытывали дикое волнение, и после того, как уже оказались на сцене, мы раскрылись, и вот эта поддержка, крики «Татарстан», это нам, конечно, очень помогло.
Татарстан иң иҗади студентлар республикасы исемен тагын бер тапкыр раслады. Чөнки республикабыз региональ программа һәм гомуми зачетта инде 2нче ел рәттән гран-при яулады. Җитмеш-җиденче лицейда төрле кино, сюжетлар һәм клиплар төшерергә яратучы мәктәп укучылары җыелды. Ни өчен дип сорасагыз, чөнки биредә якты дөнья кинофестивале үткәрелә. Мин узган елны беренче урын алдым. Миңа бу фестиваль бик ошады. Безнең проект исеме Алабрыз. Алыбрыз. Сейчас я познакомлю вас с котом Казанским. Ребята, что вы делаете? Я трупу за коту, А зачем? чтобы желание исполнилось. Я тоже хочу. Мин булдым оператор һәм аны эшердем. Син инде актер булды. Әйе. В этом году у нас большой охват учащихся, это с 5 по 10 класс. Ребята все время проводили на улицах, в монтажке. Они от сценария до готового ролика уже, в принципе, все умеют. Ишетми, белми, күрми калма. Эшче яшьләрне безнең заман республика күләм телевизион фестивалендә катнашырга чакырабыз. Гаризалар кабул итү кампаниясе инде башланды һәм 25 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Тулырак мәгълүмат аста күрсәтелгән сылтамада. Бүтән Россия эшче яшьләр форумы инде 7нче тапкыр үз ишекләрен актив яшьләр өчен ачты. Быелгы форум ниләр белән шаккаттырган, хәзер белербез. В этот раз Росмолодежь совместно с Республикой Татарстан приняли решение о том, что на этом форуме будет проектная работа, проектная деятельность. Ребята сюда приехали своими проектами, лучшие из которых по итогам получат поддержку финансовую. Сейчас будут поддержаны несколько проектов, которые в течение всех форумных кампаний до конца лета должны будут их масштабировать, должны будут их доработать. И общий фонд грантовой поддержки 20 миллионов рублей. То есть это первое, что это возможность получить поддержку своим проектам. Второе, это возможность в принципе обладать новыми компетенциями по реализации своих проектов. Неважно, получат они поддержку, не получат. У всех есть общий доступ ко всей образовательной программе. Ну и третье, это то вообще, в принципе, для чего мы все собрались, это коммуникация между предприятиями, регионами, потому что очень такая серьезная аудитория, люди, которые уже состоялись в жизни, знают свою профессию, работают на предприятиях, у которых есть семьи, у которых есть определенная социальная ответственность. И здесь очень важно понимать, что происходит в разных регионах, для того, чтобы сформировать единую дорожную карту для всей страны, для именно рабочей молодежи страны. Меня әлеге форумга безнең генераль директор Фардиев Ильшат Шейхович җибәрде дип әйтсәк тә ярый, безнең яшьләр советы, мин бер үзем генә түгел, безнең компаниядан без 7 кеше, без делегация дип әйтик инде, әлеге форумда катнашабыз. Иң төп яңа өйрәнгән әйберем ул инде проектлар белән эшләү, ничек аларны тәкъдим итәргә, ничек проблемаларны чыгарырга, аларны шишу юлларын табырга. Һәм инде шул әзерләнгән проектларны инде комиссияга ничек итеп, матур итеп тәкъдим итәргә кирәк икән өйрәндем. Дөрестән дә, катнашучылар үзләренә яңа белем генә туплап калмый, күп яңа танышлар да җыя. Гомумән, бөтен форумда дустанә мөнәсәбәт хөкем сөрә. Монда миңа бик ошый, чөнки монда Россиянең 50 төбәгеннән яшьләр катнаша. Алар бөтенесе үзенә күрә актив, алар эшләүче булуга карамастан, алар яшьләр, яшьләр белгәнчә аларда дәрт, кеше бик күп. Шуңа күрә алар белән монда бик рәхәт. Монда син белем аласың, танышасың, танышу ул инде яңа элемтәләргә алып китә. Бу форумда Россиянең төрле төбәкләреннән
төбәкләреннән актив яшьләр җыелдылар. Һәм алар белән бергә бик актив һәм интенсив тәҗрибә алмашу күтәренке югары урында бара. Мин ышанып калам, киләчәктә дә шундый форумнар ешрак булсын иде. Һәм бу форумнар шундый актив һәм төрле яктан үскән яшьләр өчен җыелу урыны булып калсын иде. Мин шуңа ышанып калам. Татарстан мөмкинлекләр һәм яхшы идеялар территориясы. 19-20 май көннәрендә башкалабыз Казанда янәдән безнең Татарстан мөмкинлекләр территориясе форум узды. Һәм безнең студиябызда кунакта әлеге форумда 2нче урын алган Лиана. Лиана, сәлам. Исәнмесез, хәерле көннәр сезгә. Лиана, менә шушы проектың турында, шушы идеяларың турында безгә дә сөйләп килсәм, нәрсә иде бу? Һәм ничек сиңа 2нче урын бирде жюри әгъзалары? Сер булмастыр, хәзерге ситуация шундый, бик күп яшьләр районнардан зур шәһәрләргә чыгып китә. Авылларда трассалары килми, кичкенә шәһәрләрдән Казанга, Әлмәт шәһәрләренә, Чаллыга китәләр. Һәм дә инде шушы форумда катнашыр өчен идея кирәк иде. Менә минем өчен бер сорау бар иде. Ничек яшьләргә менә безнең Арча районында да потенциал бар дип күрсәтергә теләгем бар иде дә. Шул максатлардан чыгып, менә шул продвижение дигән проект барлыкка килде. Продвижение безнең 3 маршруттан тора. Бу 3 маршрут безнең фермерлар, авыл хуҗалыклар һәм ауылдагы предприятиелар буенча туристик экскурсия маршрут. Менә безнең катнашучылар фермерларда ничек продукция ясала, ничек алар аны җитештерәләр, алдагы предприятиеларда. Менә мәсәлән, беренче маршрутта без Арча кирпич заводына керәбез. Менә алар ничек Арчада ничек кирпич ясала. Оннан соң Арспласт предприятиесына да керергә безнең теләк бар. Менә шунда алар үз күзләре белән ничек безнең пластик тәрәзәләр ясала. Димәк, инде шушы проект ярдәмендә сез безнең яшьләребезне Казан арты Арчага кайтарасыгыз килә. Дөрес аңладыммы? Миңа калса киресенчә, ул якларда бит күбрәк яшьләр яши. Сиңа алай тоелмыймы? Менә безнең районда ул иң төп проблема. Арчадан яшьләр китә. Шуның өчен менә бәлки алар предприятиеларда булып, фермерлар белән аралашып, менә аларның илһамда килер, берәр инициатива булыр дип шулай ышанып калабыз. Лиана, әлеге форумда катнашу сиңа нинди мөмкинлекләр ачты? Иң беренче безнең Арча районы турында белделәр. Шуннан соң да минем проект приз зрительских симпатий дигән номинациядә җиңде. На приобретение цифровой техники. Форум кысаларында бик күп кешеләр белән таныштым. Шушы проект белән дә кызыксынган кешеләр бик күп булды. Безне дә чакырыгыз, минем дә катнашасым килә дигән бик күп сүзләр әйтелде. Кирәкле элемтәләрне алып, инде быел Алла бирсә, шушы проектны ишенә ашырырбыз дип уйлыйм. Миңа калса, әлбәттә, инде бу проект яшьләрдә кызыксыну уятыр һәм инде бик күп яшьләр сезгә Арчага кайтыр. Без исә шушындай матур күтәренке нотада тапшырыбызны дәвам итәбез. Мондагы уенчылар 180 метрдан башлана гына әле. Нинди чара икәнен хәзер белербез, әрсезләрен сезгә сөйләп китәчәк. Яраткан спортсменнарың белән фотога төшү, алардан автографлар алу, матур музыка белән спортны бергә бәйләү бу кайда мөмкин? Әлбәттә, студентлар баскетболы ассоциациясенең финалында. Башка баскетбол матчларыннан аермалы буларак, баскетболчыларның уен алдыннан җылыну этабы махсус чакырылган кунакларның музыкасы астына барды. Ул дус түгел безнең. Без бала чактан булай әйтәйме? Әйдә, дуслашабыз. Әйдә, молодец, әйдә. Мирись. И больше не дерись. Ага. А если будешь драться? А если будешь драться, то я буду кусаться. Молодцы. Все. Булды. Шаклашыгыз әле. И молодцы.
Финалда Мәскәү дәүләт физик культура академиясе һәм Мәскәү дәүләт университеты җыелма командалары ярышты. Көндәшләрнең көчләре тигез булды дисәк тә була. Ләкин менә Мәскәү дәүләт физик культура академиясенең җыелма командасы 69-68 хисабы белән җиңү яулады. Чемпионатлар, фестивальләр, алар шундый күп. Әмма имтиханнар төгәл расписание буенча. Ә без яшьләр тукталышы исеменнән барлык чыгарылыш сыйныф укучыларына уңышлар телибез. Язның соңгы көннәре димәк, сессия инде башланып китте дигәнсез. Берәүләр имтиханнарны аудиторияләрдә бирсәләр, икенчеләр сәхнәдә. Казан театр училищесын тәмамлаучы актерлар Зәки Зайнуллинның 41-нче елның Арбалы хатыннар спектаклен тәкъдим итте. Гитлер басып кергәннән кирәбез җиргә. Мәрхәмәтеңнән ташлап, сугышка дип чыгып киткән ирләребез исән иминлегенә башланыр. Ултык дигәннең кайсы ягынан атырга икәнен. Туры ни кыйк ата белгәнне икәнне юк шуңа да өйрәтергә кирәк бит ул. Минем иң кыйны, наверное, үземнең рольне уйнарга. Чөнки Зифа ролен башкарам мин. Ул рольдә Зифа үзе характер буларак шундый бик ялчан кыз. Һәм ул барсыннан да яла, үзенең иреннән дә яла, ата-анасыннан да яла. Спектакль хатын-кыз образын төрле яклап тулысынча ачып бирә. Сугыш елларында үз ирләренең язмышы өчен борчылып, ерак юлга чыккан көчле, кыю, максатчан татар хатыннарының язмышын тасвирлый. Күпме вакыт сез әзерләнәсез әлеге спектакльгә? Бу спектакльгә әзерлек бара, ялгышмасам инде 2нче ел. 3нче курс башында без аның беренче пәрдәсен куйдык. Һәм 3нче курсның 2нче яртысында без аны күрсәттек. Бу курста 4нче курста без аны тулысынча куеп бетердек. Һәм менә тамашачыга күрсәтәбез. Нинди роль башкарасың син? Безнең малайлар җитеп бетмәүлек аркасында без малайлар башкарабыз, кайберләребез 2-3 роль. Мин башкарам бер мәлдә Мөнәвәрәнең әтисенең ролен һәм шулай ук Мәҗит исемле геройны бер вакытта. Бездән вакытка туры ел бар иде. Бик зур станция тибе юлда, яртысы урыс, яртысы татар яшәгәндә, барысы бергә 62 чакры. Менә кыенмы берничә рольне бер вакытта уйнау? Кыенлык бар. Бар нәрсәдә беренчедән эчке дөньяң белән чыктыр әзерләнергә, икенчедән рольгә киенеп тәлгәргә кирәк. Чөнки кай вакытта, мәсәлән, икенче өзүктә анда тиз-тиз киенеп алырга кирәк һәм гомумән башка кеше булып чыгарга кирәк. Мәсәлән, башында син уйныйсың инде усал кешене, икенче чыкканда Мәҗит ул шундый гади татар егете, ниндер яшь кенә. Аңа менә ничектер күчеп алу кыенрак. Атакада беренчеләрдән булып бармасыннар. Арттарак йөрергә тырышсыннар. Спектакльдә Мөнәвәрә ролен башкарам. Бу роль минем өчен бик ул беренчедән әйтсәк, бу хатын бик буевой хатын. Шуңа күрә миңа бераз читенрәк булганы аны башкарырга. Чөнки мин тормышта да үзем менә шундыйрак була алам. Ләкин без ул спектакльне күптән уйныйбыз. Шуңа күрә хәзерге вакытта миңа ничектер аны җайлы уйнарга. Син миңа шалыш күзеңне кайтып карама. Карап мин сине. Спектакльне карамыйм, чөнки спектакль вакытында кычкырып җибәрүем бар, дөрес түгел, булай түгел дип, ычкыныр дип шуга куркам да, спектакль карамыйм. Алар барсы да репетиция вакытында репетиционный залда кала менә улай берләр. Әлбәттә дулкынландыра. Менә алар хәзер чыгып китәләр сәхнәгә уйнарга, менә уйный башлыйлар хәзер. Әлбәттә мин аның динамикасын тоярга тиешмен, мин аның рухын тоярга тиешмен. Миннән энергетика күчеп бара. Менә ул кызык әйбер. Мин менә бүлмәдә утырып сәхнәне туймасам,
спектакль начар барачак. Мин менә бүлмәдә, монда грим бүлмәдә утырып, спектакль тоярга тиешмен, ишетергә тиешмен, тыңлап утырырга тиешмен. Мин кем беләндер сөйләшәм, ләкин минем инде кылларым, нечкә кылларым сәхнәдә. Һәм мин аларга үземнең энергетикамны биреп ятам. Кайткач, артыгы белән кайтарып сатта юк, арба да юк. Bir сиятиләр барлык тигән рөхсәт тә юк. Şu вакытта нинди утыру ди ултагын, а? Сезгә рөхсәт итешкә чыкмыйча монда җыйган. Яланда будай куйыл. Ындырга китергәне кызып яла башлады. Сез монда ләш сатып торасыз. Нигә эштә түгелсез сез, а? Бүгенгә ярты сәгатьлек тукталышыбыз азагына якынлашты. Синең белән Айзилә һәм Ваня иделәр очрашканга кадәр. Сау бул. You don't even have to try. No other lips can make me cry. But there is something about the way you look, something from my heart you took tonight, and I don't mind. And I want this, tell me if you want this.